Күзле күңел күзгісі. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Жанлы сөйләм, ихлас аралашу, күзгә күз карашып тапшыруында. Алиһә дә үзең сәхнәләрдә җырга кереп күпләр онтылды. Ә син суздың, җырың моң гына, шауламадың, урын дауламадың, урыныңны белдең тын гына. Шулай дип каршы алам туган телдә барган күзгә күз карашып тапшыруның бүгенге чираттагы кунагын без башлыйбыз. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева сезгә һәм кунагыма хәерле сәгатьтә дип эндәшәмен. Әле генә әйтеп киткән юллар син сәхнәдә бар вакытны хәтерләтсен дип уйладым. Тамашачыларга мөрәҗәгать иткәндә гүзәл, сине танып тора торганнардыр, яраткан телевизор караучылар алдында җырыңа мөккиппән булган җаннар. Әйтеп үткәнемчә, шайпалдырмый гына, түгелдерми генә, моң тулы чиләкләреңне үзең белгәнчә генә юллардан халык күңеленә илтеп түгәсең, коясың, шишмәләрең диңгезләргә койган кебек. Менә шушы матурлыкка берникадәр бүген урын бүлик тә, кечкенә чаклардан бүгенгесе елларга кадәрле истәлекләреңне, хатирәләреңне күңелләрдә барлыйк дип сине шәхсән чакырып алганмын. Кәефләр ничек кенә үзең? Кәефләр яхшы. Шундый матур сүзләр өчен рәхмәт, Зифа апа. Һәммә барчасына да кызыклы була очрашу дип, бик күп кызыксынган сорауларына җаваплар да бирербез дип ышандырып калабыз. Башлап киткәндә карыйсы килә өстәлгә шундый күңелле, якты. Менә бу бүләкләр, дипломнар дип әйтәсе килә, статуэткалар. Алар эссез генә үткән гомереңнең аралыклары түгел, ниндидер чаралар белән бәйле. Чөнки минем белүемчә дә, әйтеп киткәнемчә, син Гүзәл Деникеева бик күп кенә конкурс, фестивальләрнең лауреаты да булып өлгергән моңдашларымның берсе. Үзең аңлатып кит әле, Гүзәл, баштан ук. Шушы матур бүләкләр хакында. Беренчедән инде менә 98 елны Бөтен Россия студент язы конкурсында вокал буенча 2нче урын алган идем. Шушы бүләккә лаек булдым. Шуннан инде менә 18 ел бик уңышлы ел булды. Зур уңышларга ирештем. Юлдаш, Булгар, Алтын йолдыз, Туган тел, милли премияларга лаек булдым. Бу кадәрле матур истәлекләр, хатирәләр тагында әйдәп чакырып торсын, килер еллардагы лауреат исемнәренә алдан ук дип әйтәсе килә һәм бигрәк дәрәҗәләрдә дә. Гүзәл, моң юлың синең бер карасаң Уфада байтак кына билгеле булып китсә дә, Бакалы тарафларына тамырларың барып тоташа. Үскән илләреңә, җирләреңә, шундай матур ягымлы табигатеңә тәрбия биргән әти, әниеңә, мөлаемлегеңә, синдә булган матур холык фигылендәге яхшы сыйфатларыңа. Әйдә бергә шул тарафларны барлыйк әле. Бакалы ягына кайтабыз. Нинди гаиләдә үскән икән Гүзәл Деникеева? Кемнәр икән ул? Аның әти-әниләре? Шул хакта ишетәсебез килә дип кенә тора торгандыр тамашачылар. Зифа апа, мин Бакалы районында, Бакалы авылында туып үстем. Минем әтием Иске Крыш авылыннан. Бүгенге көндә дә туганнар ул авылда бик күп, кунакка кайтып йөрибез. Минем әтием бик талантлы, үз эшенә бирелгән, Башкортстан атказанган табибы иде. Ул инде күп еллар, 25 ел баш табиб булып Бакалда эшләде. Матур итеп баянда уйныйдыр. Шулай ук минем күңелемдә медицинага кызыксыну уятты. Шундыктан инде мин медицина университетын тамамладым. Инде әнием ул почта хезмәткәре булып эшләде. Бөтен Россиянең элемтә мастеры булды. Шул исемгә лаек булды. Күп еллар эшләп әтигә кушылып, баянына кушылып, матур итеп җырлыйдыр.
ул инде минем күңелемдә шул җыр моңга тартылу уяткандыр дип уйлыйм. Әйтәләр бит, оясында ни күрсә, ышканында шул булыр дип. Менә шушы бала чагым әти-әнигә шашлык миңа шуның киләчәгемне билгеләгәндер дип уйлыйм инде. Нинди генә хәлләр булса да якын кала үскән төбәгем. Йөрәккәем тибә, күңелкәем үсә, сезне күрсәм якыннарым. Ашкынып кайтам үскән җиремә, моң сагыш тула күңелемә. Читкә какма мине үскән авылым, мин синең бөреннән туганымын. Бер никадәр яраклашасы килмәй бит әле шундый мәгълүматлардан. Әти менә издереп, игездә булган кебек булыйк әле баяннарда уйнап утырган вакытта, шып-шым гына булып берәр яки пишмактан, я үзенең янәшендә генә утырып тыңлый торган булгансыңдыр, бәләки гүзәл чагыңда. Менә баянда бармакларың белән басып карап, кичигара азапланган чагың булмадымы әти янына утырып? Мин әти уйнаганда ул эштән кайтадыр иде, 1-2 сәгать баянда уйныйдыр, әни шулай җырлыйдыр кушылып. Баян тавышы миңа бик ошыйдыр. Хәтта инде фортепиано күбрәк ошыйдыр. Шуңа мин фортепиано 3 яшемнән үк фортепиано сорадым әти-әнидән. Музыкаль мәктәбенә мине алып барыгыз дип, шунда языгыз дип бик үтенеп сорагамын бәләкәй чагымда. Күп кенә синең яшьтәгеләр ул дәрәҗәдә, ул вакыт эчендә үзләре сорамастан, баладан ниндидер өмет күреп, әти-әниләре алып барып урнаштырганнар, яздырганнар, шулай йөреп киткәннәр. Ә син баксаң, шунда ук теләгең ниндидер максатка табан омтылып, үзең хәтта аларга миңа анда музыкаль школага барырга кирәк дип, үзеңдә эчтән генә ниндидер карар кылган булгансың. Шулай бит инде. Ә ничек җырлап үстең син? Фортепианоларда уйнап киткәнсеңдер кебек күренә. Менә бер-ике чагын әле күз алдына китерәмен, синең инсафлылык белән инде ул шул урын нәкъ синеке генә кебек тоела, гүзәл. Син табигатың белән бик тыныч бит. Шушы матурлык күз алдына киләшен, чынында фортепиано артында уйнап утырганың. Ә менә җырлап торганың, менә телемек кенә чакта, үсеп кенә килгән чакларда кемнәр синең беренче тамашачыларың, кунак килгәндә җырлаталар идеме сине? Бәләкәй чакта мин бик шук булганмын. Чәчләремне таратып, скакалкадан сикереп, мин Алла Пугачева булам дип, шул Алла Пугачева, София Ротару, барлык шул вакытта популяр җырчыларның җырларын барсында отып калып, шулай җырлаганмын инде. Ә беренче тамашачыларым ул инде минем балалар, детсад балалары. Шул вакытта тәрбиячеләр инде, алар шәешкән вакытта балалар тып-тын гына булсын өчен мине урындыкка бастырып җырлаталар. Мин анда бер концерт куядыр. Менә шул балалар минем беренче тамашачыларым дип уйлыйм инде. Туганнар килгәндә, кунаклар килгәндә, әти баянда уйнап, әни җырлыйдыр, мине һәр вакытта да җырлаталар. Онан соң инде беренче тапкыр менә аудио тасмага яздыру килеп чыкты бит инде шул вакытта. Безнең туганнар шул магнитофонны алып килеп, беренче тапкыр мине аудио тасмага яздырганнар иде. Шул тиклем әтием шунда куанган иде. Әле булса да ул тасма миндә бар, сакланган әйе. Шунда әти уйнап, мин җырлаган тасма инде. Музыка мәктәбендә укыган вакытың белән берлектә мин әтиеңнән әле еракка китәсе килми, чөнки синең минем белән аралашканнарда, сөйләшкәндә шул кадәрле горурлык кичергәннәрең искитмәле әтиең турында. Әниең турында да әлбәттә аерып түгел, ләкин аның һөнәре белән бәйле. Бакалы тарафларында бик билгеле табиб буларак. Аннары хәтта шакрымнар аралыгында булган
ниндидер ераклыкта булган, аралыкта авыртулар кичергән кешегә диагноз куя алулары. Моның белән шушы бөтен кешенең хайран булып, шуңа тамаша кебек хайран булганнар бит инде, андый шаклары булганнары. Менә шул генетик юллар белән синдә шул ук фортепиано белән музыка ягына шул кадәр бирелгәнлек белән беррәттән шушы генетик ягы, көчле ягы гаиләгезнең сине шулай ук медицина ягына барыбер әйдәп торган бит ераклардан гүзәл, шулай бит. Менә мәктәп елларында укыгансың, параллель рәвештә бик яхшы укыгансыңдыр, шулаймы син? Яхшы. Икеле алган булмадымы гүзәл? Юк. Китеңдә йөрегенә дә алып карамадыңмы? Юк. Икелегә алып карамый уку, ул ничек була икән шул кадәрлек? Мин уйлыйм инде, әлбәттә, кайбер вакыт уйламаган җирдән генә дәләгә бит әле ул. Өйгә эшләгән, эшләмәгәннән дә түгел, ниндидер әйбер торып калып, яки кирәк асбабың берәрсе, дәреслегең өйдә калганнан да илгәргә мөмкин. Бу җәһәттән дә син бик акыллы гына булып үскәнсең, ул акылны әлегә тота торган, бер матур кичәләрдә генә уйлап куйган, бер сиңа туры килгән, синең белән тапшыруга килергә булгач дип уйлап куйган бер акыллы фикеремне шунда ук әйтеп үтәм. Акыллы гүзәлгә акыллы тотарга да беләсезме кирәк? Акыл кирәк. Һәммәбезгә дә кирәк икән. Менә шуңа күрә шул чакта ук акыл булган, гел бишлегә генә укыгач, барыбер да синең укуны һөнәри яктан сайлар өчен медицина ягы башта кайырып алган үзенә. Менә шуны ничек хәтерлисең син? Ике якка бүленгән чагыңны. Кая барам? Сәнгать юлына китәмме? Медицина юлына китәмме? Әтеңнең теләге зур булгандыр, синдә врач күрү, табиб күрү. Шулаймы гүзәл? Табиблар физик яктан давалайлар, иҗат инде ул рухи яктан шулай бит. Шуңа инде минем әти ул иҗатчы иде. Менә ул иҗат кешесе. Ул үзенең шушы профессиясында да, менә үзенең һөнәрендә дә ул бик иҗат күңелендә иҗат белән киләдер бөтен нәрсәгә дә. Шул ук кешене давалаганда шул тиклем ниндидер аның үзенчәлеклеге бар иде. Исем шәрифләрендә әйтеп китик әле, Бакалы ягында гына түгел, республикабызның бик тирә-як тәңгәлләрендә дә аның кулларыннан шифа алган тамашачылыбыз арасында дәваланучылар күптер. Исемнәрен әйтик әле. Риф Хаҗи ул Беләбез инде дип тырсыннар. Ул менә мануаль терапия, гипноз белән кызыксынадыр. Аннан ул вакытта инде шул тиклем яңалык, туз давалый торган бүлмә, шундый бронхиаль астма, ашыгыч ярдәм станцияларын ачты ул. Үзәлә менә карар баскач, медицина яки сәнгать. Ничек син күңелеңдә менә бу максатыңа ирештең? Икесе дә ике якта торалар, ике канатың кебек. Ниндидер минем шушы ниндидер илаһи көч мине шушы иҗат юлына бастыра. Ул шулай ук бәләкәй чактан ук шулай булды минем. Мин ышанам ул көчкә. Төшеп калырга инде дип тә уйлаган чакларым булды. Менә барыбер менә шушы юлга бастыра мине ниндидер Күңел таләбе, күңел халаты. Күңелем минем шушы җыр аша ачыла. Ул минем күңелем, ул минем уй-хисләрем, күңелдәге шушы иҗат дөньясы, мин үземнең гомеремне, тормышымны Күз алдына китерә мөмкин түгел дип уйлыйсың. китерә алмыйм. Нарасы ята бишектә, минем кечкенә кызым. Ике бите алысы кояш, бигрәк матур үзе. Әле инде сыкланып тора торган синең гаиләгә карап, фортепиано артында теге бәләкәй гүзәл булып, үзенең кызы гүзәлне хәзер матур иттереп, музыка мәктәбендә укып тамамлап, хәзер инде чын сәнгать юлында белем алып йөри башлады. Сорашып торабыз матур итеп, бик ошый аңа, шулай бит гүзәл.
Ничек кенә укып йөри, ничек белем ала? Бик үзе теләп керде ул шушы сәнгать училищесына, фортепиано бүлегенә бик теләп укый. Бернинди кыен, әни миңа ошамый дигәне булмады. Мин аны беренче көннәрдән үк күзәтеп барам. Мин әйтәм, балам, ошыймы, ничек, кыен түгелме дип. Йөзендә гел елмаеп кына тора. Шулай булгач, елмайгач, барысы да әйбәттер дип уйлыйм. Канәгать, димәк. Кичкенәсе бит инде үзенә бер төрле аерылып тора. Бал биюләренә йөреп бит әле, хайран иткән тамашаларда катнашып, шунча мәктәптә дә матур итеп укып, аның хакында да әйтмәй мөмкин түгел. Әле ни хәл генә, ничек кенә бара аның сәнгать күгендәге йолдызлык сәгать минутлары. Әмир инде ул безнең җырлый да, матур итеп, бии дә, медицина белән дә кызыксына ул, төрле һөнәрләр белән кызыксына. Әле үзенә Әле киләчәктә кем булырсың икән дигән сорауга җавабы юкмы әле? Җавабы юк. Төрләнә. Бик әти, әни җанлы булып үсә ул, шул тиклем игътибарлы бала. Тормышыңның асыл тәңгәле гаиләң. Әлбәттә гаиләң, без күреп белгән гаилә. Иҗатчының гаиләсе кеше күзендә аны яшереп булмый торган шатлыгы да, азгына булган борчулары да иҗатчыларның кеше күзендә, башка халыкның әле күренеп бетмәгән тәңгәлдә яшәсә дә, ләкин без инде күбрәк позитив ягын күрәбез. Сезнең гаилә барышын күзәтүче буларак, мин үзем дә шәхсән сөенеп торамын ераклардан күзәтеп. Ул инде тормыш иптәшең янәшә кырында Венер булуы белән билгеләнә дип әйтер идем, курыкмыйча бүгенге көне Саф студиясын шундый матур иттереп, бик инде тере көмеш кебек йөгереп тора. Менә бер кияү балакайга бер матур сүз таптым әле тапшыруда. Тере көмеш инде бөтен җиргә йөгерә. Шундый сыйфатлы эшләренең сыйфатын булдырырга йөгерә бигрәк тә. Башкортстаныбызның сәнгать күгендә булган аның эш мәшәкате Башкортстан сәхнәсе белән бик бәйле булып китте, сәнгать белән шуңа сыйфат өстендә бик каты эшләүче. Ул безнең барыбызда бик хөрмәт иткән Венер. Венер синең кияүгә чыккан вакытлардагы ул яшьлек хыялың булдымы? Ул бит инде әгәр дә Венерны гына күргән дә, үлгән дә менә гүзәл, ана чыккан да, бөтенесе оныткан да дисәк дә, бүген хайран, мактанырга гына чыгып утырганнар, Венерны гына мактап утыралар, гүзәл белән Венерда гына инде мөхәббәт дип инде безне инде шимиттереп алучылар да булыр иде. Ләкин мин әйтмим, беркемдә булмаган, шуңа да мин синең сорау сиңа каршы барам, синең уйларыңа, синең ул мөхәббәт идеалымы, Венер синең һәм яшьлек хыялымы, әллә инде ул язмыш биргән бүләкме сиңа? Әйдәле гүзәл, монда кызыграк була, якынрак килегез хәзер. Без Венер белән медицина университетында укыганда таныштык. Хәзер инде бүгенге көндә 20 ел бергә медицинада да, сәнгатьтә дә. Мин уйлыйм инде Венер ул минем язмыш бүләгем дип. Ул бит миңа ярдәм итәм дип шушы сәнгать дөньясына кирип китте инде ул. Бер тик ятмый ул, бер кайчанда үзенә берәй эш таба ул. Һәр вакытта да семьяны кайгыртып, балаларны кайгыртып, шулай шундый ният белән яши. Безнең мөхәббәт, мин инде уйлыйм, беренче күрүдән тугандыр дип. Шулай Яшьлектә очрашып йөргән вакытта озак кына дуслашып йөрдегезме? 1-2 ел булган. Матур гына ара булган бит әле бер-берегезне. Булдымы шундый чагыштырулар? Теге вакытта шундыйрак егетләр бар, вакытта монсында халык шулайрак иде, монсы шулайрак иде. Бергә аралашып йөргән, дуслашып йөргән вакытта егетләр белән шулай бит инде. Әгәр дә инде син кияүгә чыкканчы бу хакта бернинди уйланулар да булмаса, шул хәтле матур шибәр, гүзәлгә әлегә кадәр беркем дә карамады дигән сүз була, булай булмый бит, сөйләшеп утырганда да шулай бит гүзәл. Шуңа күрә чагыштырулар булдымы? Алдан күрдеңме син? Әгәр дә мин ялгышмамдыр, бу егетне мин гомерлеккә яр итеп сайласам дип, чагыштырдыңмы кемнәр беләндер? Шулай дип уйладыңмы акылың белән сайлаганда Венерны язмышка? Баштан күренде. Без башта берничә тапкыр очрашып сөйләшкәннән соң
аңладык, без бер-беребезгә ошаганбыз икән. Безнең әти-әниләр дә бер буын кешеләр икән. Бер-беребезгә шушы менә әйтәләр бит, бер-береңә түгел, бер юнәлештән атларга кирәк дип әйтәләр бит. Бер якка карарга. Урыс халкы бик матур әйтеп бар бит. В одну сторону дип әйтәләр алар. Менә шулай без аның белән ничектер сөйләшергә темалар табып, шушы медицина ягыннан да бер университетта укыгачтан, аннан соң шушы җыр-моң иле дә аңа Кызыксынулар да бер төрле. Аның әнисе бик матур домбрада уйнай, әтисе гармунда уйный. Менә аларның гаиләсе шулай ук җыр-моң сөюче гаилә. Шул тиклем без аның белән беренче көннәрдән үк общий уртак тел таптык. Шулай килде, бүләк белән танышты, әни белән рөхсәт сорап алды, мин белән очрашырга. Шулай аннан ярты ел үткәчтен, ярты елдан соң миңа өйләнәм дип тәкъдим ясады миңа. Шулай итеп калган вакытны инде без аны өйләнешәбез дип шулай дип әзерләнеп йөрдек. Дуслашып йөргәндә дә димәксез туй көненә кадәрлек бергә бөтен мәсьәләләрне икәү хәл итеп йөргәнсез. Һәм бит икенче якта бар әле. Сине иң беренче таныштырырга кайчан алып кайтты Венер? Шул ук вакытта туганнарның туган көне, безнең аның ике туган инесенең туган көненә ул мине чакырып, без шунда туганнар арасына барды кунакка. Шунда мин танышып киттем аның туганнары белән, әти-әнисе белән. Мине бик яраттылар, мин дә аларны бик яраттым беренче күрүдән үк. Шул тиклем туганнары аңа әйбәт тәрбия, менә туганнары, әти-әнисе шул тиклем әйбәт тәрбия биргәннәр. Туганнары белән бүгенге көндә мин бик аларны яратам, әти-әнисен дә, туганнарын да аралашам. Беренче күрүдән без менә бер-беребезгә ошадык. Инде дә үзең әйтеп киткәнчә, тапшыру башындагыча 20 ел гомер бит, 20 көн түгел, шулай бит. Сынаулар да булган көннәр була, авыр көннәр дә бар. Гелгенә җырдагыча җырлап кына тора торган көннәр түгел. Шул килен кайна мөнәсәбәтләре, кияү, әби мөнәсәбәтләре һаман сайын сакланып килү, ул сездән тора. Шул матур гаиләдә тагын да бер матурлык өстәп, сез инде йортларда тергезеп кирдегез икәү. Бик күп көч салдыгыз, бик күп матур итеп. Хәзер шәһәр белән без Уфа янында гына булса да авыл дибез бит инде. Жукова арасына шүттә төшермичә, матур иттереп дөньялар тергезеп, шулай гөрләтеп көтәсез. Менә әлегесе көндә синең өчен яшьлектәге караганда елдан ел ныграк көчәя барамы хисләрең Венерга карата? Ихтирам йөзеннән дә, мөхәббәт белән бергә. Әллә шул ничек кабынган, янган килеш саклый белеп яшисезме? Ничек дип уйлыйсың? Ул елдан елга менә ниндидер тырышлык миңа һәр вакытта да менә үзенең тырышлыгын күрсәтә. Менә шушы үй төзүләре, саф продюсерлык үзәген ачып бит инде менә миңа һәр вакытта да ярдәм итә ул. Сиңа стимул булып тора иҗат ягыңнан да. Беркайчан да тукталмый ул. Менә елдан ел ниндидер үсешләр ирешә инде менә шундый. Сиңа уй калдырмый уйланырга, күңелсезрәк була башлады бит әле, дияргә, үзен оныттырырга, юл куймаска, үзенең уңганлыгы үзенә ярдәм итеп тора. Шулай бит, шуңа күрә. Үзенең эше аның бик күп инде ул. Гади генә көндә бит, ай мин сине яратам дип әйтеп утырып булмый. Гади генә көндә барыбер да бер-берегезгә ял көннәре күбрәк бар бергә генә булганда. Нинди җылы сүзләр әйтеп бер-берегезгә мөрәҗәгать итәсез? Җаным.
жаным дип эндәшәбез бер-беребезгә. Сез тудыгыз бу дөньяга җимеш хикәяләрем, тормышымны нурландырып бәгырь хикәяләрем. Көтеп алдым сезне үзем, сагынып көтеп, гомеремнең юлларына да ышаныч өмет. Кызым, матур булып үс, улым, батыр булып үс, тигез канаты булыгыз, кайгы яннарыннан үз. Венерны үзе гүзәл, нинди тәмле ризыклар белән сыйларга ярата икән дисәләр, мин беләм әниеңнең бик уңган кулы икәнен. Венер ягында да шулайдыр. Бик теремек халык, гүзәл үзе нинди тәмле ризыклар өстәлгә куярга гаиләсе Венер өчен ярата икән. Милли ашлар безнең өстәлдә. Күп чакта минем әнием ашарга пешерә, безне көтеп тора иде инде. Балалар белән ярдәм итә, менә минем әнием бик ярдәм итә. И рәхмәт тә әйтик әле шулайдан. Исән сау булсын, ширләмәсен. Иң мөһиме. Иң мөһиме шул. Ул авырып киткән чакта минем күңелләрем бик төшкән иде, аны әйтеп тә киттем, Йосиф апа. Төрле менә хатын-кыз ничек ул ашарга пешерә инде. Холодильникта нәрсә бар, шуны ризыкларны, продуктларны тоташтыра белсәң, шунда ниндидер Жан җылыңны сала белсәң, шушы тоташтырган вакытында, име. Шунда бер тәмле әйбер килеп чыга инде. Демәк, Венер талымсыз, син нинди ризык әзерләсәң дә ул. Венер ул ит ярата. Ит ярата. Балалар аш яраталар. Әни пешергән ашларны бигрәк тә яраталар инде. Вакыт булганда төрле шундый ризыклар, тәмле ризыклар пешерергә тырышам инде өйдә булганда. Инде ял вакытлары бар, матур ял вакытлары. Ял итәргә үзегез булдырган менә шушы гаилә учагы да бик әйбәт. Шәһәрдә килеп, мәш килеп, гөш килеп, сәнгать манда Венерның үз эшеме кайтасыз, рәхәтләнеп ял итәсез, ләкин анда да барыбер эш мәшәкате җитәрлек. Ине яхшы итеп тотар өчен шуңа да инде кайларгадыр чыгып ял ит, кемдер табигать кушагына, кемдер авылларга күпкәрәк ерагракка китә, кемдер чит илләргә инде күбрәк. Сезнең гаилә кайларда ял итәргә ярата? Ничегрәк, кайсы ялны уңай хуп күрә сезнең гаилә? Без бигрәк тә өебездә ял итәргә яратабыз. Җәй көннәрендә шунда чит илгә дә чыгып керәбез. Авылга кайтабыз, менә безнең туганнарга да кайтабыз. Иске Кырыш авылына, шулай ук Яңкүл авылына, Венерның әти-әнисенә дә кайтып йөрибез. Күбрәк эштә бер елны менә 1-2 ел элек сөйләшеп утырабыз Венер белән. Венер әйтә, гүзәл, без бит 7 ел ял итмәгәнбез ди. Мин әйтәм, әллә шулай булып киттеме? Мин әйтәм, 7 ел. Хәзер бу ел ял итәргә кирәк ди. Атоды уже Сиздерә башларга мөмкин, физик яктан да, шулай бит. Яңа эшләргә көч тупларга. Шул елны менә бик әлләнчә тапкыр чит илгә ял итәргә чыгып кердек балалар белән. Әле менә теге елны Венерның әнисе инде. Әнисе белән дә аны алдык, үзебез белән чит ил күрсәтеп кайттык аңа. Ул да бик канәгать булды шул тиклем. Вакыт булганда ял итәргә кирәк инде, кирәк. Ял итүнең тагында бер матурлыгы бар. Син бит әле башка авторларның җырлары белән генә шикләнә торган түгел. Син үзең дә бик матур итеп җырлар иҗат итеп,
әле халыкка чыгарасың, тәкъдим итәсең. Шул хакта да мондай тоемлау качан барлыкка килде, Гүзәл, син качан сиздең үзеңдә дә шундый нидер илһам көче бар икәнен, аларны җырларга салырга мөмкин икәнлеген аңлап, бу турыда да әйтеп үтик әле. Бәләкәй чактан ук минем менә көйләр туадыр, сүзләр, җырлар туадыр, ниндидер вакыйгаларга багышланадыр бәләкәй чакта шушы җырлар. Үскәчрәк инде менә алар күңел хисе булып чыга башлады. Шушы җырларым, шушы җырлар алар минем ниндидер менә күңел хисе дидем бит инде. Беренче җырларым менә туганнарыма, туган ягыма, балаларга, әти-әнигә багышланган җырлар тулы инде. Шунлыктан менә минем беренче альбомым әтиемнең якты истәлегенә багышланды. Моңлы сагыш дигән альбом, беренче альбомым чыкты. Булай минем 5 альбомым бар. Сольный концертлар эшләдем. Миңа калса, синең күңел халәтең күбрәк лирик дулкында киләнгән. Шуннан бик тиз генә ияләшеп бармыйсың, җитез хәрәкәтле җырларга табынмыйсың, бик исең китеп бармый, сикереп, биеп йөри торган җырларга да синең күңел халәтең, ичке дөньяң, табигатең белән җырларны башкарганда нинди табигатең бар, ныклы бәйле, мин дөрес әйтәмдер, Гүзәл, шулай бит. Шуңа күрә дә синең күбрәк җырларың менә шушы планда дип әйтәсе килә. Әмма ләкин соңгы вакытларда дәртлерәк җырлар алып шулай туплый башладың, репертуарыңа сайлаганда күзәтәм. Үзем синең белән бергә иҗат иткән кеше буларак бигрәк тә аеруча балаларга багышланган соңгы бик сине биеклек дәрәҗәсенә йөгертеп алып киткән җыр Алмалардай балаларым бик матур һәм бу клип хакында берничә сүз әйтеп китәле, чөнки ул бигрәк тә популяр булып китте. Аеруча менә безнең монда биредә утырган дипломнарның берсе, анда алган йолдызың кырында утырган менә шушы җыр алып килгән номинация бүләге дип әйтәсе килә. Бу клип хакында, бу җыр хакында. Шушы Алмадай балаларым дигән җыр өчен мин, Зифа апа, сезгә бик рәхмәтлемен. Чыннан да бу җыр минем күңелемә шул тиклем ятты. Бу җыр миңа гына багышланган, ул шушы җыр минем гаиләмә багышланган. Бу җыр беренче көннән үк барысына да менә ошап, бик күп отзывлар җыя башлады. Шуннан соң инде шундый илаһи көч дигән кызык хәлләр була башлады. Мин инде җырымны яздыргачтан берничә туганнарыма җибәрәм, тыңласыннар дип, шулай итеп туганнар көтеп торалар бит инде яңа җырны. Шулай Алсу апага җибәргән идем шушы җырны. Ул Миякәгә бик кызык булып чыкты. Bir ничә минут үткәч, Алсу апа миңа звонит итә. Гүзәл, син мине аңласаң әйбәт булыр дип әйтәм. Нигә? Үзе җылый, шул тиклем җылап миңа звонит итә. Менә ди, алдымда бер табак алма турап торам ди. Шул вакытта балаларым турында уйлыйм ди. И шушы җыр ди, син миңа җибәргәнсең, мин тыңлап торам шушы җырны, җылай тыңладым ди. Иркәли балаларымны өйдә бәлеше исләре, юрганнарын тартып ябам саклап тәмле төшләрен. Койлы алмалар җилгә, түр бакчама сибелеп, балалар биеп яшибез, гомер буе өзелеп. Уйларга чумып утырам, алмаларымны турап, язмыш бәхетләр бирсен дип, балаларымны уйлап. Син үзең бер серле мөгъҗиза кебек тоела башладың. Әле сөйләшеп утырганда да миңа шундый тулаем бер
бер тапшыруда гына түгел, гомумән иҗатта яши дә ачылып бетмәс сер кебек. Үзеңдә шундый мөгъҗиза барлыгын сизәсеңме? Әллә инде ул мөгъҗизәне син читтән сизәсеңме? Үзеңә синең аның ничектер йогынты ясавын тоясыңмы кайдандыр? Мин үземдән менә ниндидер эшкә тоемлавым бар дип уйлыйм. Интуиция дип аталадыр инде ул шулаймы? Әйе. Менә шул интуицияны мин тыңларга тырышам һәр вакытта да. Әлегә шушы көнгә хәтлем Ялгышканың булмадымы үзеңдә? Әйтәләр бит инде икенче яклап рус телендә әйтсәк барометр кебек күңелләр бар диләр. Алдан кисәтә торган, менә син гаиләңә килә торган авырлыкны да үзеңә килә торган ниндидер алдан кисәтүләр эшли аласыңмы күңелеңдә? Бармы синең? Мин бу сорауларны юкка гына бирмим, чөнки чынында аның хуҗасы биредә утыра. Мин ышанам, менә безнең өчен якын кешеләр белән ниндидер бер үзелмәс җеп бар. Менә шушы минем әти белән шундый җеп бардыр дип уйлыйм. Әле дә, әйе. Төштәме, ничектер менә тоемлау ашамы, мин шундый икеләнгән чакта шундый сорау белән мөрәҗәгать итсәм, әти менә ничек итеп шулай миңа дөрес эшләргә микән дип берәй ничек килеп җитә алмыйм шул. Мин аны бик нык тоям менә хисләрем белән шулай йөрәк аша. Хисләнә торган дөньяны яки тулы итә торган, яки күңелне кайтара торган бит тагын якыннар бар. Туганнар бар. Туганнар ул телисең теләмисеңме туганнар, каның берлеге белән бар. Телисең теләмисеңме түгел, теләсәң генә булдыра торганнар, дуслар бар. Дусларга ышаныч күбрәкме, әллә соңгы елларда башкачамы? Әллә бөтенләй дусларга карата бер төрле генә мөнәсәбәтме гүзәлдә? Кем ул синең өчен дус? Бармы сезнең гаиләнең чын дуслары? Аллага шөкер, менә бүгенге көнгә хәтлем безнең бүгенге көнгә хәтлем минем тормышымда әйбәт кешеләр генә очрап торды. Ихлас, ярдәмчел, матур кешеләр. Дусларыбыз да бар. Күбрәк инде туганнар белән аралашабыз. Туганнарга мин бик рәхмәтлемен. Туганнар миңа итәргеч бирделәр шушы иҗат юлына. Вакытында юбилейларда, туган көннәрдә җырлаганда, гүзәл менә шушы бит менә җырыңны матур итеп аранжировкалар эшләп яздырсаң, без гел тыңларык диләр. Үткәннәргә кайтып караганда, әллә ни озын гомерләр булмаса да матур гына китеп барыш бар. Ниндидер истәлекләр бар. Кайсы көннәрнең кабатлар идең, яңадан үтәр идең. Шул изләр буйлап гүзәл. Минем өчен иң бәхетле еллар ул минем балалар туган еллардыр инде, мин шулай дип уйлыйм. Шул хәтлем шул балалар бәләкәй чагында шул хисләр минем күңелемдә әле дә. Тәүге тапкыр әни булган вакытлар. Шул вакытлар бигрәк тә иң күңелле вакытлар дип. Бу көннәр әле сине гел зата барсыннар һәм барачаклар да, чөнки әле синең балаларың шундый матур гына вакытта ерак китмәгәннәр бу көннәрдән, чөнки яшегез дә әле яшь. Һәм бу көннәр еракта китмәсен өчен алар матур итеп еракларга китеп чакырымнарны әйтмим мин, үзе торган тәңгәлләрдә ашып үзләре бәби кайтара башлагач, яңарта торган вакытларда кабатларга булсын, бу матурлыкларына кабатланып килми торган еллардан, кул изи торган яклардан хатирәләр саклый торган күңел саекмасын. Инде тапшыруыбыз ахырында сиңа нинди яклап сораулар бирсәң дә бик җылы итеп җаваплыйсың. Сиңа башкаларга караганда гүзәлне бик
тәгәрәтелми дип тә утыра торганнардыр. Гүзәлне бик әйләндерә алмады әле дип тә әйтерләрдер. Геройларны төрле чакландыра ул бу тапшыруда Зифа Нагай дип әйтүчеләр дә бар. Социаль челтәрләрдә бит минем белән гәпләшеп тә алалар. Тамашачыларыбыз, телевизор караучыларыбыз менә шундый ул Гүзәл Динекеева. Чынында мин бая әйтеп әйткәнчә, үзе бер сер дөньясы, ачылмаган серләрең дөньясында синең әле ачылып, яңалардан ишекләр ачып чыгасы, җырларың күп санлы булсын, Гүзәл. Шул җырларның тамчы-тамчы кыйылганда халык күңеленә минем дә иҗат тулкыннары синең илһам канатларыңда булып, бергә уңышларын күрергә булсын. Гүзәл Динекееваның, Гүзәлнең гаиләсенең киләчәгенә нинди теләкләрдә калыр иде икән Гүзәл үзе? Беренчедән ныклы сәламәтлек, балалар, гаилә, балалар бәхете, күңел тынычлыгы, тормышта уңышлар, шундый теләкләр. Бик матур җаваплар яңгырады. Кадерле дуслар, һәм җылы сүзләр сезгә һәр даим, һәр тапшыру саен әйткән кебек килгән героема да матурлык калдырып, әйтү теләгендә тагын да бер сорауга гына җавап көтәмен. Яраткан мизгеле нинди икән Гүзәл Динекееваның? Яз микән, кыш микән, җәй микән, көз микән? Яраткан мизгелем минем ул яз. Яз көннәрендә беренчедән дә без Венера белән таныштык. Аннан яз көннәрендә минем балаларым туды. Безнең студиябызга туган тел тапшыруы ярдәмендә яз үзе кергән кебек булды. Кояш күтәрелештә кебек тоелды. Син килгәнгә дип әйтәсе килә. Гүзәл, рәхмәт вакыт бүлгән өчен. Мин инде бу сорауны юкка гына бирмәдем, чөнки тапшыру ахырында мин синең моңыңа таянып, мондый фикерләр яңгыратыр идем. Юк, дускаем дип әйтер идем. Яз гына түгел синең яратканың. Син мизгелләрдә, табигатьтә ничә мизгел булган кебек, җырларыңда да шундый мизгелләр. Күңелеңдәге мизгелләрең кабатлана. Син җырың белән язлар бул, киләчәктә дә халкың өчен. Кайтыр кышлары бул, шул язларның. Кышлары бул, бураннары бул, ак бураннары, хисләре бул. Синең җырларыңны яраткан тамашачыларыңның җәйләре бул. Булын-булыннарда йөгерә-йөгерә зәр гөлләре бул, җырларың белән якын дусларың өчен. Күзләре бул. Телевизор караучыларыбыз, сезнең күзләрегез гомер күзләренең еллары өзелеп яфрак булып куелганда җырлары бул. Гомерләрен данлар мәдхия бул. Киләчәктә матур дәрәҗәләргә күтәреп, лаеклы исемнәр яңгырашында булып, бу тапшыруларыбызда тагын да очрашырбыз дигән ышанычта каламын. Күзгә күз карашып тапшыруы ахырына якынлашты. Кадерле дуслар, шундый матурлыкта нокта куеп кына ни әйтерсең, артыгын сөйлисе дә килми торган чак. Әйе, иртә дә кич яңгырап торсын гүзәл җырлары да, туган телдә башка моңнар да иртә дә кич тормышларыбызда. Тик бирештең иш дияргә булмасын язмышларыбызда. Булмас да, әгәр дә кешелек дигән якты дөньяда ярты жаны табиб, ярты жаны сәнгать күңеле булган шундый матур кешеләр бар да. Шулаймы? Уйлап карагыз. Очрашканга кадәр.